Тапшыруның алдагы кытлау сәламен без хөрмәтле милләттәшебез Алимова Равилә Кәбир кызына юллыйбыз. Бүген ул үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан кытлап, аңа җылы теләкләрен безнең тапшыру аркылы дусты Зифа гаиләсе белән юллый. Аның бар кытлауларына да бик теләп, апасы Алсу гаиләсе белән һәм уртак дусларыгыз Зәйтүнә, Зөһрә һәм Наилә дә кушылалар. 60 ел элек Николаевка районы Тотар Сайман авылында якты дөньяга минем якын дустым аваз салган. Әле ярый шулай тәкъдирләрне язган дип, күп тапкыр рәхмәт укып, дустым барлыгына дуга кылам. Равилә мәктәпне тәмамлап Ульяновск шәһәрендә Элемтә техникумында белем ала. Нәкъ 1980 елда илебез башкаласы Мәскәү шәһәрендә узган Олимпия уеннарына аны юллама буенча телеграфка эшкә җибәрәләр. Шундый озак елларга сузылган, ышанычлы, тугрылыклы дуслык мөнәсәбәтләре арабызда булуга мин бик шат, Равилә. Минем өчен син никадәр кадерле булуыңны сүзләр белән генә әйтеп бетереп булмый ул. Син кабатланмас һәм иң әйбәт дустым. Әйе, кызганыч, соңгы вакыт язмыш безнең арабызга чакрымнар салды. Гаиләң белән Ульяновск шәһәрендә яши башлагач, мин бик сине юксындым. Әле ярый, Аллага шөкер, 21 гасыр мөмкинлеге бар. WhatsApp'tan сине күрәм дә, үз янымда булгандай хис итәм. Равиләбез турында нинди яктан гына сөйләсәң дә, бары әйбәт итеп кенә сөйләп була. Шул кадәр тырыш, уңган, акыллы, сабыр хатын кыз ул. Гомере буе эшендә дә, гаиләсендә дә олы хөрмәт татып, янәшәсендә булган бар якыннарына да җылылык өләшеп яши. Кунакчыллыгына аның таң калырсың. Тәмле иттереп пешергән ризыклары белән табын тутырып, ачык шат йөзе белән каршылап, һәр чак тыңларга да, аңларга да вакыт табып, чын дусларча аралашып яши ала ул. Шуңа да без аны бик хөрмәтләп яратабыз. Дуслык еллар аркылы сынала диләр, хак сүзләр. Нинди генә авыр көннәр булмасын, син һәр вакыт яннарыбызда булдың. Шатлыкларыбызны үзеңнеке сыман кабул итеп ихластан сөендең. Бүген шундый матур юбилей көнендә ихластан сиңа тормышыңның Салават күперендә булган бар төсләргә дә күмелеп, көн саен бары шатлыклы мизгелләр генә татып яшәргә телибез. Синең кояштай ягымлы елмаюыңны күргәч, без дә шатланабыз. Худайдан бирелгән һәр көнеңне бәхетле килеш, исәнлеккә, саулыкка төренеп яшәсә идең. Без синең белән бик горурланабыз. Бүгенге кычак чәчкәләрен бәйрәмеңне тагын да бизәсен. Гел безнең якын дустыбыз, ышанычлы тал тирәгебез булып калсаң иде. Бер генә дә чакрымнар мөнәсәбәтләребезне суындырмасын. Без һәр вакыт сиңа сагынып, кунакка көтеп калабыз. Бу бер көнлек дөньяда ешрак аралашып гомер итик. Сәлам, дустым. Сиңа хатлар язам. Юлларында теләк кабул ит. Шушы теләкләрнең аркасында 100 яшеңә кадәр барып җит. Бәхетлеләр дуслык хисе татый. Шөкер Алла, без шул арадан. Юбилейда олы шатлык белән сиңа бәхет сырым Алладан. Гомерләрең матур җырлар сыман, бер сулышта узып баралар. Артларыңнан инде буйга үсеп, җитеп килә онык балалар. Парлы килеш яшә гомер буе, ялгызлыкның хисен белмәдә. Кайгы хәсрәт, борчу сагышларын бер кайчан да дустым күрмәдә. Рәхмәт сиңа шундый булган өчен, якын дустым диеп атыймын. Арабызда булган шушы хисне бик кадерләп кенә саклыймын. 60 яшь ул, матур гомер чагы. Шуңа теләкләрем күрклеләр. Алда бик күп юбилейлар тиеш, каршыларга синдәй кешеләр. Хөрмәтле Равилә Кәбировна, юбилейлы туган көнегез мөбарәк булсын. Дусларыгыз сайлаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Sen de uzi bilip kileşim dostum. İhlastan suyuna hallerim yakşıga uzi ol min için dostum. En yaşı akıllı, en yakın dostunun rahmetin rahmet.
Шын достым, яхшыны, яманы барында аңлайсың, яр елім бар сен шын достым. Жеңіп қайғыларны біргелешіп күні оралашып яшейп қаманда. Тарсанымым дүнияны нелер кешірсем де яқын достым янда болғанда. Кеңеші ақылы, ең яқын достымның рахмет сиңа рахмет. Шын достым, яқшыны, яманы барында аңлайсың, яр елім бар сен шын достым. Әлі güzelligin күрә алғанда. Мин ялгызда демим гөл шатланып яшим ышанычлы дуслар янымда. Кеңеші акылы, иң якын достымның рәхмәт сиңа рәхмәт. Шын достым, яхшыны, яманы барында аңлайсың, яр елім бар сен шын достым. Кеңеші акылы, ең якын достымның рәхмәт сиңа рәхмәт. Шын достым, яхшыны, яманы барында аңлайсың, яр елім бар сен шын достым. Яхшымы, яманы барында аңлайсың, яр елім бар сен шын